Hayırlı kеш, efirde яңалыклар, студияда мен Римма Абзалова бүгінгі шығарылышта. Яз башлануын ағачлар хәбәр итә. Мөслим урамнарында ағачларны формалаштыра башладылар. Йылдызлык ул, булачак йылдызлар парады. Йылдызлык фестиваліннән безнең репортаж. Иң көчлеләр кубогы, волейбол сөючеләр шул исемдәге ярышларны оештырды. Хәзер әлеге һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Узган елның октябрь айында бәяләр белән шактый аңлашылмаучанлык килеп чыгып, халык зарын җиткерә башлаган иде. Ул вакытта бер дистә йомырка өчен 69 сумны кыйбат сынган халык бүген нишли? Кибетләрдә йомырканың дистәсе 90 сумга җиткән ди хәбәрчеләребез. Узган елның октябрь айында банан бәрәңгедән орзанрак иде. Бүген көндә хәлләр бөтенләй үзгәргән. Бананның килосы 88 сум, ә бәрәңгенеке 38 сум тора. Карабыдай дөгеге бәяләр арткан булып чыкты. Ярмалар бер ай эчендә якынча 35-40 сумга арткан. Халык мөслим кешесе шалтыратта нишләп шулай бәяләр күтәрелә дип. Бүгенге көндә бәрәңгә төшә. Йомыркага, шикәргә. Ләкин шикәрне бик кеше күп итеп алып куя. Шикәр булмаулыктан һаман борчылып халык шалтырата, кая китте микән шикәр дип. Шикәр булачак ул, булыр. Песоклар арткан 2700 3000 ничәгә әйләнгән дигәндәй. Әйбер күп инде монда булсаң, менә кешенең бит акчасы юк, ул хәтле арттырмыйлар. Җәйнең 40 килоны сәбәп итеп узган ел яшелчәләрнең бәясе җиләк җимеш бәясе дәрәҗәсенә күтәрелгән иде. Арткан инде, элекке кергәндә кебек түгел. Ләкин әле монда әзрәк түзерлек, әле башка магазиннарда бигрәк нык арткан диләр. Шуңа кирәк яракны алып калык дибез инде тагын артканча. Бу хәтле күпме аласың инде. Шул кирәкче алырбыз да инде. Дөньяда булай тормас әле. Тагы кире урынына утыр дип билебез инде. 1000 сум акча. Алган әйбер дә юк менә сумкада. Менә семьялы кеше, балалы кешенең яшәргә кирәк. Бәяләр сикерә, көндә арта. Менә понедельник көнне мин кофе алмакчы булганым 149 сумга. Апа 300 ничәсен диде. Хәтерегездә булса, банан бәрәңгедән арзанрак иде. Көзен килограммы 115 сум булган кәбестә бүген 65 сум тора. Кайбер пенсионерлар бәяләрнең артуына әллә ни игътибарда итмәгән булып чыкты. Мин доволен. Ну что, пенсия алабыз, Аллаһка шөкер, пенсия хорошо мин алам, 18 мең алам. Мин бер кеше генә инде, үзен бәгәсе миңа җитә инде. Ул, конечно, семьялы кеше инде, конечно, инде күбрәк кирәк инде анда инде. Рызыклара мин бер булгач, миңа нормально инде. Цены растут с каждым днем. А зарплата вот у людей не растет. Хорошо, что пенсионерам добавили, но она не соответствует ценам. Добавка. Пенсиям китә үземә. Әйберләрне карап алмыйм алай. Хакын карамыйм. Димәк, сез бәяләрнең артканын сизмәгәнсез. Сизмәдем әле мин. Әби генә сизәм инем. Ярмаларга бәя күтәрелә. Ләкин күпләп алуның файдасы юк. Ярмаларның саклану вакыты шикле. Бәяләр алар бик кыйммәт дип әйтмәсәм мин. Шулай да бит. Бәяләр арткан сизмәдегез әллә? Әллә ни түгел, барыбызда. Яшелчә бәяләренең кимүеннән чыгып, февраль айында күтәрелгән бәяләр дә тутыркланыр дип уйлый кайберәүләр. Узган елның октябрендә хәтерегездә булса, шикәр комының килограммы 78 сумга менгән иде. Бүген аның 1 килограммы 55 сум, кайбер кибетләрдә 67-68 сум тора. Ләкин кибет киштәләрендә ул дефицит товар булып чыкты. Песок кишәгенә бездән ажиотаж булды песокка. Кешеләр тележкалап 100 кило, 50 кило алдылар. Бүген көндә менә песок юк. Бездә песокның бәясе 56 сум. Иң мөһиме каударланып ярма башка кирәк-яракларны запаска җыеп куярга кирәк түгел. Ярманың кортлый торган гадәте бар. Сатып алучылар үзебезнең җитештерүчеләрнең товарларына өстенлек бирсеннәр иде. Лилия Шәймиева, Динар Менхаҗев, Мөслим телевидениесе. Җәйге сезонга да күп калмады. Бу тиздән төзелеш ремонт эшләре башланачак дигән сүз. Алда торган эшләр турында халыкның фикерен белү кирәк. Шул максаттан район җитәкчелеге халык белән очрашу үткәрде. Теманы Лилия Шәймиева дәвам итә. Район җитәкчелеге халык белән очрашулар үткәрә. Мөслим скверында узган шундый чараларның берсе аеруча җанлы үтте. Халык үзенең сорауларын һәм теләкләрен җиткерде. Борчыган һәм хәл итәсе мәсьәләләрне уртага салып сөйләште. Мин Мөслимдә туып үскән кеше, бүгенге көндә 79 яшем белән барам. Районым һәм авылым өчен бик куанып яшим хәзерге көндә. Күреп үсеп белгәчтен миңа хәзер бик сөенеш, яшь барганга микән. Бик матур
Müslимебез. Oradan çalıştıranda Müslüm'ün üzgerkürürdün. Onun için biz olda günde de yokşayakka üzgersin dizinde. Menimçe менә шушылай сөйләшүләр бик кирәктер. Хәзер бит инде бик без бигрәк тә өлкән яшьтәгеләр барып, кереп, бик урамга чыгып йөрүгә авыр вакытлар бит. Пандемия вакытында булгачтан, ә менә булай урамда һәм дә шундый зур җитәкчеләр белән теге турыдан-туры элемтәдә булу менимчә бик яхшы әйбер. Халык бүгенге яшәештән канәгать, башкача булырга да мөмкин түгел. Җирлектә булдырылган төзеклек күзләрне иркәли. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Яз башлануының билгеләре күп. Көннәр озыная, кышлар кайта, гөрләвекләр ага диярсез. Тагын бер билгесе бар. Яз җиткәндә Мөслимдә агач кисә башлыйлар. Дөресрәге агачларны формалаштыралар. Бу эш нинди максаттан эшләнә һәм кайсы агачларны формалаштыру кирәк? Шул хакта алдагы сюжетта. Шушы чорда райондашларыбыз ишек алдында йорт янында үсүче агачларны формалаштыру белән мәшгуль. Районның төзекләндерү һәм яшелләндерү унитар предприятиесе да әлеге эшне елның елында төгәллек белән башкара. Быел алар бу эшне Сугышчан һәм хезмәт даны мемориаль комплексында башлады. Быел агач кисүне без мемориаль комплекстан башладык инде. Моторлап чыршыларыбызны моторлыйбыз. Яңадан инде Мөслим урамнарына чыгачакбыз Алла берсә. Юкәлә чаганнар кисәргә. Быел да шул эшне Алла берсә исән миңне башкарып чыгарга ясын дип дибез инде. Формалаштырып китсә бик матур. Моннан соң да шулай булсын берүк. Бакчага керәсе килеп тора. Кишләрем прогулкаларга чыгам инде. Күңелле матур эшләнгән барсы. Комплекста эшләр төгәлләнгәч, егетләр үзәк урамнарга чыгачак. Агачларны формалаштыру, аларның матуррак үсүен тәэмин итү һәм ботакларның җиргә төшүен булдырмау максатыннан эшләнә. Лилия Шәймиева, Динар Менгәҗев, Мөслим телевидениесе. Мәктәп укучылары электрон сигаретлар тарта һәм снюслар куллана. Балык булмаганнар белән эшләү һәм хокук бузуларны кисәтү комиссияларының гомуми утырышында сүз шул хакта барды. Балалар моның зыяны һәм нәтиҗәләре турында уйланмый, әтиәниләр дә җитдигә алмый ди мәгариф хезмәткәрләре. Комиссия әгъзалары балаларны яман гадәтләрдән туктату турында фикер алышты. Бу көннәрдә район мәктәпләрендә методик ярдәм көннәре уза. Район мәгариф идарәсе хезмәткәрләре мәктәпләрнең эшчәнлеген карый. Методистлар ачык дәресләрдә катнаша, балаларның белеменә, укытучының эшне ничек оештыруына бәя бирә. Шул хакта алдагы сюжетта. Михайловка орта мәктәбендә 112 бала белем ала. Биредә Ташлыяр, Атлас авылларының, хәтта Сорман районының Рантамак авылыннан да килеп укучылар күп. Укыту бездә бара рус телендә, тәрбия эшләрен алып барабыз рус һәм татар телендә. 2020 елда мәктәбебездә точка росты, үзәге ачылды, ремонтлар булды, информатика, технология, ОБЖ кабинетларында ремонт булды һәм яңа җиһазлар кайтты. Бүгенге көндә инде балалар белән шул җиһазлар белән эшлибез. Михайловка мәктәбендә 22 укытучы эшли, шуларның 95% югары белемле. Укытучылар арасында районның башка авылларыннан килеп эшләүчеләр дә күп. Михайловка мәктәбендәге укытучылар бик тырыш коллектив. Алар бердәм коллектив. Дәресләргә дә бик әзерлекле килгәннәр, балалар да белемле, һәм инде алга таба да шулай дәвам итсәләр дигән теләктә калабыз. Узган аптада Михайловка орта мәктәбендә методик ярдәм көне оештырылды. Мәгариф идарәсе хезмәткәрләре мәктәпнең эшчәнлеге белән танышты. Һәр сыйныфта ачык дәресләр үтте. Һәр укытучының дәресе анализланды. Инде без бара идек тә, бер яки ике дәрес карап кайтабыз. Без монда инде менә бер мәктәпкә киләбез, бер көн вакыт сарыф итәбез, көне буе дәрес карыйбыз, төштән соң инде укытучылар белән педагогик киңәшмә уздырабыз. Һәр укытучы үзенең эшчәнлегенә анализ ясый кыскача, республика олимпиадаларында нинди урыннары бар, бармы, юкмы дигән форматта инде нинди конкурсларда катнаша, нинди күрсәткечләр күрсәтә. Мәгариф идарәсе хезмәткәрләре ашханәдә дә булды. Балалар өчен әзерләнгән ризыклардан авыз итеп, ашханәгә дә бәя бирелде. Районның билгеләнгән меню буенча пешерәбез 2 тапкыр. Беренчесе 60-70 балалы керә, икенче потогында инде күбрәк, анда обед бит инде 90-га да җитә кайбер көнне. Безгә инде районнан җибәрәләр меню, шул меню белән пешерәбез инде. Балалар бик яратып ашалар. Макароннарны, тиелгән бәрәңгеләрне, кәтлекләрне
яраталар. Балалар бакчасы да мәктәп бинасында урнашкан. Бакчага 21 бала йөри, нәниләрне 3 тәрбияче карый. Аларның эшчәнлеге дә игътибардан читтә калмады. Римма Авзалова, Динар Минхажев, Муслим телевидениесе. Мәктәптә укучыларның дәрестән соңгы эшчәнлегенә дә зур игътибар бирелә. Шул максаттан төрле чаралар оештырыла. Соңгы арада китап укучылар конференциясе популярлаша. Конференция балаларда китап укуга кызыксыну уята, үз фикерләрен җиткерергә өйрәтә. Шунысы кызыклы, китап укучылар конференциясына китап авторлары да чакырыла. Габдулла Тукай исемендәге Муслим урта мәктәбендә китап укучылар конференциясе үтте. Укучылар Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, язучы Факил Сафинның Гөлҗиһан повесте буенча фикер алышты. Китап укучылар конференциясы безнең китап корты проектының дәвамы булып, эшләнә торган зур эшебез инде ул татар теле һәм әдәбияты укытучыларының. Бу проектны тормышка ашыру безнең инде хәзер 3 ел гына узды һәм ул безнең дәвамлы. Без күбрәк инде менә бүген мөрәҗәгать итәбез үзебезнең якташ язучыларыбызга, яңа чыккан китапларга. Укучылар китапнамә, бук-трейлер әзерләгәннәр. Укучыларның чыгышлары сәхнәләштерелгән күренешләр, шигырьләр һәм җырлар белән үрелеп барды. Чихан әсәр турында сөйләштек. Бу үзенең эчтәлеге белән бик бай әсәр. Мин укыганда бик хисендем. Хәтта һәрбер проблеманы бу һәм икенче яктан караштырдым. Мин үземнең сыйныфташларыма шушы әсәрне укырга тәкъдим итер идем. Конференция эшендә язучы үзе дә катнашты. Факил Сафин укучыларга җылы теләкләрен җиткерде, шигырьләрен укыды. Балаларның сорауларына да җавап бирде. Соңыннан култамгалы яңа китапларын бүләк итте. Балалар иң изге безнең язучылар өчен. Әгәр дә безнең балаларыбыз татарча китаплар укымыйлар икән, без укыган китаплардан эчтәлекләрне төшенми икән, без әйтергә теләгән фикерләрне аңламыйлар икән, ул вакытта безнең инде китаплар язып торган файдасы да юк. Чарага районның татар теле һәм әдәбияты мөгаллимнәре дә чакырылган иде. Конференциянан соң алар әлеге чара турында фикер алыштылар. Гөлназ Җәлилова, Динар Минхажев, Муслим телевидениесе. Ожаган Зарниц уеннарын күпләр хәтерлидер. Советлар Союзы чорында яшьләр арасында оештырылган хәрби спорт уены шулай аталган. Уен берничә команда арасында оештырыла. Һәр команданың да максаты бер – дошманның флагын алу. Саф һавада оештырылучы хәрәкәтле уенны балалар ярата һәм көтеп ала. Ожаган уеннары бүген дә үткәрелә. Балалар аны ничек кабул итә? Мөслим мәктәпләре арасында узган Ожаган ярышын коллегаларыбыз тамаша кылды. Февраль ахырында ел саен ватанны саклаучылар көне уңайыннан үткәрелүче хәрби спорт уеннарын район мәгариф идарәсе, районның Дастаф идарәсе һәм хәрби комиссариаты оештыра. Быелгы уеннарда да район мәктәпләре, Күбәк, Тотбүләр, Михайловка мәктәпләренең 10-11 сыйныф укучылары катнашты. Один шаг для вооруженных сил Российской Федерации, разборка, сборка автомата, стрельба и так далее. Потом, то есть заранее подготовили мы наших молодежь к вооруженные силы. Бу инде укучылар өчен бик файдалы дип әйтергә кирәк. Чөнки монда илкеге армия сафларында булган егетләр менә үзебез искә төшерәбез, мәктәптә уккан вакытларны, төрле хәрби күнекмәләр үз өстеңә аласың. Армияда булып кайткан кебек буласың. Киләчәктә үзеңә инде нинди дә булса мәгълүмат туплыйсың олы кешеләрдән, армияда булган кешеләрдән. Мин lisede укыйм, танковый училище Кирскиде. Мине бу уеннар көчле итә. Без Тукай мәктәбеннән килдек. Мондый әйберләрне әниләр дә уйнаган инде. Зарницларны. Бездә хәзер уйныйбыз алар артыннан инде. Бу уен хәрби патриотик тәрбия бирә. Һәрбер егет армиядә служить итеп кайтырга тиеш. Ожаганда 6 команда составында 60 укучы катнашты. Алар 10нан артык уен спорт ярышлары, викториналар, төрле сынауларны үтәргә тиеш иде. Мондый чараларда алган күнекмәләр киләчәктә бигрәк тә армиядә хезмәт иткән егетләребезгә кирәк булачак. Бәйге кысаларында укучылар ГТО нормативларын да тапшырды. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Муслим телевидениесе. Мәтрәй мәктәп укучылары җимлекләр ясый, кышлар өчен борчылучы балалар аларны сыйларга уйлаганнар. Бу эштә ярдәмчеләр дә табылган. Шул хакта алдагы сюжетта. Кышлар өчен бик авыр чор бу вакытта аларга азык табу авырлаша, алар кешеләрнең ярдәменә мохтаҗ була. Шуны аңлап Мәтрәй мәктәбе укучылары елда шушы чорда кышларга җимлекләр ясап белә. Аларга даими рәвештә азыклар салып торалар. Без һәр елны көз көне
Qo'rlar tushgancha qushlar oshxonasi yasab qo'yamiz bog'chalarda. Hem balalar bilen qushlarga muhabbat tarbiyalov yüzünden qushlarni yaratuv maqsadından biz ular bilen qushlar oshxonasida doimiy ishlaymiz. Ekologik terbiye, tabiatga muhabbat terbiyesi kichkinadan boshlana. Bolalar bog'chasidan bolalarga qushlarni tanirga, ularga yordam etirga öğretemiz. Kichkinalar gruppasında da, zo'rlar gruppasında da tabiat pishmoqlari bor. Mektep territoriyasında 100 ga yaqin jimlik ilingan. Hem bolalar şol jimliklerge bik yaratып, özlerining uylarinden de alıp kelip, oshxonada qolgan rizqlarını da alıp çıkıp qushlarыбызны сыйлап turalar. Кышларның шыркылдашып сыйлануын күзәтү ойыру шәрәхәт балаларга. Җимлекләрне балалары шушы мәктәптә укучы Рамил Сәфәргалин ясый. Укучылар Рамил абыйлар янында җимлекләр, сыерчык оялары ясау серләренә төшенеп, үзләре дә бу эшкә өлешләрен кертәләр. Кышлар безнең дусларыбыз, biz аларга һәр көнне ярдәм итәбез. Biz аларны бик яратабыз. Мәктәптән укыгандан бeri ясыйбыз инсанларны. Хәзер менә балаларга ясыйбыз. Елда ясап торабыз шулай. Кышларны яратсыннар, шулай үссеннәр балалар. Гади генә гамәл, куанышы һәм файдасы шиксез. Кышларга ярдәм итеп, табигатьгә карата мәрхәмәтле булып яшик. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. 8 март Халыкара хатын-кызлар көне. Хатын-кызларның иратлар белән тигез хукуклар даулауда бердәмлек көне. Хукуклар тигез, әмма хатын-кыз асылын югалтмыймы? Заман хатын-кызы нинди булырга тиеш? Коллегаларыбыз әлеге сорау белән респондентларга мөрәҗәгать итте. 8 март хатын-кызлар бәйрәме. Гүзәл затларыбыз нинди сыйфатларга ия булырга тиеш? Респондентларыбызны тыңлыйк. Бу бик кызыклы сорау. Әлеге сорауга бер көндә төгәл генә җавап бирә алмыйдыр дип уйлыйм мин. Хатын-кыз инде ул мөлаим барга тиеш. Эшчән булырга тиеш. Һәр вакыт елмаеп торса, аларны ир-егетләр бер кашында урап узмас дип уйлыйм мин. Ныклы булуларын телим хатын-кызларның. Тырыш булуларын, авыр заманнар килә. Менә продукция ташыйбыз. Бүтән кешегә дә бәхет телим. Менә сез үзегез зур сумкалар күтәргәнсез, менә хатын-кыз шулай зур сумкалар күтәреп бергә тиешме? Тиеш. Хәзерге заманда барсын да эшләргә тиеш хатын-кыз. Бүтән җирдә дә тырыш, бүтән җиргә дә кирергә һәм чыгарга һәм тырыш булырга. Бүгенге хатын-кыз ул балаларны семьясын, семья өчен кайгырып, алар өчен яши торган кеше буларга тиеш дип уйлыйм мин. Гаилә учагын саклый хатын-кыз, балаларны яхшы тәрбия бирә. Акыллы, түземле. Тагын нәрсә инде. Чибәр. Ашарга пешебет. Тавышланмаса. Тагын нәрсә кирәк инде. Шул аларның булса бик әйбәт. Бик күп булмаса, бик күп әйтсәң бит башлы булмый. Әүлия юк. Хатын-кыз бик булган, бөтен яклап булган, уңган булырга тиеш. Балалар үстерергә тиеш. Яхшы әни булырга тиеш. Мин уйлыйм, хатын-кызлар тиеш матур итеп киенеп йөрергә, июньдә әйләт итеп ашарга пешерергә, җыештырырга. Хатын-кыз беренче чиракта гаилә учагын сакларга тиеш, балаларын карарга тиеш. Чөнки бит ул әни, хатын-кыз гел матур булырга тиеш, үзен онытмаска тиеш. Минем фикерем буенча, хатын-кыз сыйфатлары ул иң беренчедән акыллы булырга тиеш, матур киенергә, бөтен кешеләр белән әйбәт кенә сөйләшергә. Хатын-кыз ямсыз була алмый, хатын-кыз шибәр була. Шуны күрмәгән ир-ат ул әлбәттә жүләр була дип язган Роберт Миңнуллинда. Гүзәл затларыбызның бары тик матур сыйфатларын гына күреп, аларга алга таба да сокланып яшәргә язсын. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Балаларның кичкенәдән сәнгатькә тартылуы сөендерә. Сәнгать сөючеләр өчен төрле бәйгеләр дә оештырыла. Шуларның берсе Созвездие йолдызлык эстрада фестивале. Шушы көннәрдә фестивальнең район туры төгәлләнде. 3 март көнне фестивальнең гала концерты үтте. Балачак бәйрәменнән безнең репортаж. Без биергә яратабыз. Йолдызлык Созвездие Татарстан Республикасы эстрада сәнгате ачык телевизион яшьләр фестивале турында һәркем хәбәрдар. 1998 елда башлангыч алган бәйге 2010 елдан президентыбыз Рөстәм Миңнеханов патронажлыгы астында уза. Фестивальнең район турында ел сайын йөзләгән бала катнаша. Әлеге фестивальне ел сайын безнең инде егет кызларыбыз бик сагынып көтеп алалар. Сайлап алу турларында
Біздің енді бұл елні ауыллардан біз видео рәвішінде материалдар қабыл етіп алдық. Һәм енді икенче сайлап алу туры біздің енді офлайн болды, ол біздің сәхнәдә. Конкурста быйыл 600-га якын бала катнашты. Шуларның 400-га якыны йомгаклау концертында чыгыш ясау мөмкинлегенә ия булды. Biz birge öğrendik Tokay'da. Sanatlı mektepte biydik işe. Elmetlerge bardık, Aktanış'a bardık, Kazan'a 2 tapkır barganıyık. Bizim Olga Stanislavna pravitite. Olga Stanislavna çirlegende Olga Nailevna kide. Bizim büyüğünün ismi Tokay bizekleri. Biz büyüğüz malaylar bilen bizge anık rahat. Yıldızlıkka birinci tapkır barabız. Bunu jеңерге келдік. Нинди büyüler бийсиз быйыл? Айсыгыз әйтә. Biz bu yolu büyüğüz. Раз, два, калинка, два. Biz şunday Tatar büyüğü. Biz gimnaziyadan keldik. Biz koyu jigitler ansamblinden. Biz mektepte şarkılarga öğrenemiz. Biz balаны авылында дуслык ансамблем алып барып, оештырып, укыта башладым йөрүп. Һәм инде шушы балалар белән без беренче тапкыр йолдызлыкка үттек. Икенче турдан беренче турны видео язма итеп язып җибәргән идек. Без бик нык шат сәхнәне күрдек. Микрофоннар белән җырладык, әйбәт балаларга бик нык ошады. Без шуның белән алга таба да тагын шөгыльләнәсебез килә. Жыр, бию, нәфис сүз. Берсендә дә сынатмады егет кызлар. Ялгыз номерларда, коллектив чыгышларда югары дәрәҗәдә әзерләнгән иде. Концертта 9 бию коллективы, 7 вокаль ансамбль, 54 җырчы һәм конференция тамашачыларга онытылмас матур бәйрәм бүләк итте. 20ләп номер Әгерҗедә үтәчәк зона турына үтте. Мин быелны шушы созвездие йолдызлык ярышында конференц буларак чыгам. Моңа кадәр мин Метрей халык, Мөслим халык театрларында уйнадым. Быелны сәнгать мәктәбенә бирелдем. Конференц буларак шушы матур ярышның финалына үтә алдым. Без инде биюгә 2017 елдан бирле йөрибез. Мин хәзер Мизгел бию ансамблендә 4 ел буе биим. Без төрле конкурсларда катнашабыз. Безгә гастрольләргә йөрү бик ошый. Ләкин безнең һәрбер тапкыр сценага чыксак, бик нык дулкынланабыз. Ләкин безгә тамашачы гел кул шапканда, без безнең гел юлдыз шикелле хис итәбез. Үзебез шәгел бийсе килә. Үзебезне күрсәтәсе килә. Фестивальнең максаты рухи кыйммәтләрне саклау, актив гражданлык позициясын формалаштыру һәм яшьләр өлкәсендә үзеңне күрсәтү, үз урыныңны табу. Оештыручылар максатка иреште кебек. Йолдызлыкта үзен күрсәткән егет-кызлар тормышта да югалмый. Уңышлар телик аларга. Рим Мавзалова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Узган атнада иң көчлеләр кубогына волейбол ярышлары узды. Бәйгене волейбол сөюче яшьләр оештырды. Бүләкләрне дә үзләре әзерләгән иде. Иң көчле командага 15 мең сум акчалата бүләк тә вәгъдә ителде. Бәйгедә 8 команда катнашты. Көчлеләр кубогы ярышы Мөслим командалары арасында быел 5нче мәртәбә үткәрелде. Без инде мәчет командасы волейбол уйнарга яратабыз. Динебездә спорт хуплана. Шуңа да килдек катнашырга. İnşallah Allah Teala yardım eder. Мен өзім Шуанка ауылынан спорт белән кичкенә шөгыльләнәм. Киләчәктә дә спорт белән үземнең тормышымны белергә җыенам. Минем иң яраткан спорт төрләренең берсе менә волейбол һәм хоккей, алкалы хоккей. Мин үзем гомер буе шулар белән шөгыльләнәм инде укыткан вакытта һәм хәзер менә шундый ярышларны карарга киләм. Мине егетләр чакырдылар кичә кунак иттереп. Грамоталар тапшырдылар, бүләкләр тапшырдылар. Гомумән якын итеп шушы ярышларга чакыралар. Ярышның үзенчәлеге көчлеләр кубогына бары тик Мөслим җирлегендә теркәлгән ир-егетләр генә дәгъва итә ала. Районда әлеге спорт төрен популярлаштыру максатыннан оештырылган чараның игенәчләре райондашларыбыз Янис Яхфәров, Рузил Фәррәхов, Руслан Гайнетдинов һәм Шамил Мадияровлар. Бу ярышлар елга бер тапкыр үткәрелә. Безнең Мөслим районындагы волейбол бетмәсен дип, Шит районындагы башка
пропискалы егетләрне кертергә тырышмыйбыз бу ярышка. Күбрәк призовой фонд куябыз, интерес создавать итәбез райондагы волейбол яратучыларга. Мөслим районының иң көчле егетләре ярыш ахырында кубоклар, медальләр, бүләкләргә ия булды. Җиңүче 3 командага 15, 10 һәм 5 мең сум күләмендә акчада тапшырылды. Илтранс 1 беренче урынны яулады, Илтранс 2 белән Мишта командалары 2 һәм 3 урыннарны бүлеште. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар, Мин Рима Абзалова сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Бездән аерылмагыз.